Чираттагы кытлау сәламебез Усть-Кулатка авылына аша. Әйтеп үткәнемчә, бүген минем тормышта 2 бәйрәм. Икенчесе 2 бишлеле юбилейын якын дустыбыз Тукфетуллина Зәйтүнә Мөнир кызы каршылавы. Балачак дустыбызны бер урам кызлары Динә Мияссяровна, Роза Рәшитовна һәм Амина Идрисовна кытлап, иң җылы теләкләребезне җиткерәбез, дип яза башлаган әлеге хатны Динә апа. Зәйтүнәбез турында сөйләргә керешсәк, кабат, ирексез, татлы балачакка кайтырга туры килә. Ул гаиләдә икенче бала булып дөньяга туа. Кечкенәдән үк без гел бергә булдык. Аңа балачактан лидерлык сыйфатлары ия иде. Бар уеннарны да оештыручы, инешкә юынырга да алып баручыбыз Зәйтүнәбез иде. Мәктәпне бары яхшы билгеләргә генә тәмамлап, Саратов шәһәренең медицина университетында ул белем алды. Укып бетергәч, авыл егетенә Равил Байрамали улына кияүгә чыга һәм бар гомерен авыл халкыбызның сәламәтлегенә багышлап, авыл фельдшерлык-акушерлык пунктында шәфкать туташы булып эшли. Йомшак күңелле, олы йөрәкле Зәйтүнәбезне авыл халкы да нык яратты. Үзе дә ул бар көчен хезмәтенә куеп, көн-төн хезмәт сафында булды. Инде лаеклы ялда булса да, аңа барыбер авыл халкы киңәшләр артыннан йөреп, ярдәмен күреп яшиләр. Зәйтүнәбез бу тормышта тугрылыклы тормыш иптәше дә, 2 яраткан балалары Эльвира белән Рөстәмгә назлы әни дә була алды. Кызы Самара шәһәрендә гаиләсе белән яшәп килә. Улы әтисенә үз крестьян фермерлык хуҗалыгында ярдәм итә. Безнең тормышлар төрле төбәкләрдә узса да, күңелләр гел бергә булды. Очрашкан саен без озак аерыла алмыйча, яшьлекне искә алып, кызыклы мизгелләр турында сөйләшеп торабыз. Зәйтүнә белән Равил дустыбызның иң олы сөенечләре булып, оныклары Дарина туды. Раббым, саулыклы булып үссен иде балакайлары. Кадерле дустыбыз, юбилеең мөбарәк булсын. Бәйрәмеңнең 2 бишлесенә дә син лаек шәхес. Иң олы теләгебез ул бәхет, саулык, гаилә тынычлыгы. Балалар, оныгыгызның шатлыкларына, казанышларына куанып яшәргә насыйплар кылсын. Дуслык мөнәсәбәтләребезне саклап калып, бергә, бердәм булыйк. Йылдыздай җемелди ак карлар, күмелә бар дөнья аклыкка. Ак кышта килгәнсең дөньяга, әйләнеп өр-яңа шатлыкка. Ак карлар, ак биләү, ак шатлык, әйтерсең ак чәчәк бәйләме. Күңелдә яңа җыр уята, ел саен туган көн бәйрәме. Яшәгез һәр вакыт елмаеп, борчулар кермәсен күңелгә. Бәхетегез кояш нуры сипсен, сүрелми гомергә. Дустыбыз дигән матур исемеңне яклап чыга алдың тормышта. Булсын синең саулык, бәхетең дә какшамаслык һәм дә кырышта. Теләгебез имин картлык килсен. Сагынып сөйләр чаклар күп калды. Бүген безнең якын дускайыбыз бердән 2 бишле бит алды. Хөрмәтле Зәйтүнә Мөнировна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усата гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә
Nicelerge tini gümlerinin bilip yaşagilne kaderin Tuğan günün bilen kaderlin Yaşagende barda kirek Halal bulsun topkanım Jır yollap seni kutlavıdan Görken bile topmadım Tuğan günün bilen kadirlim Nicelerge tini gümlerinin bilip yaşagilne kaderin Tuğan günün bilen kaderlim Nicelerge tini gümlerinin bilip yaşagilne kaderin Nicelerge